біздің гимназияны тамамлаған Қазан федераль университетіндегі оқушы. Гимназияда оқығанда ғылым проектына негіз салушы әхәдір аның мұхаррири Айдар Шайхин. Айдар abi, исәнмісіз, нешік қалдарыз? Исәнмісіз, қалдарыз деп Аллаға шүкір. Ғылым проекті 4 еллік шықты, һәм ол проектны шығару сізге ойы шоның қойдан келді, һәм аның мақсаты нәрсе? Ғылым проекті барға келді шушы гимназияда, һәм аның барға келгенде мақсаты татар тілінде фәнни популяр материалдар болдыру еді, татар тілін фән тілі olarak ишату еді, мектептер болушу еді, һәм шул мақсат ол команда яшейбіз, команда шул мақсат белән эшлибез. Аның идеясы барға келді көтелмәгәндә, җәй көне Ленар Наилович Хусаинов белән шулай фикер алышкан вакытта без шундый характерлы проектны булдырырга кирәк дигәнгә фикергә килдек. Һәм кичекмәстән төрле әзерлек эшләренә керештек. Һәм гимназияда 2014 елда, шул елда аның барышында biz әкәлеп шул проектны булдырырга китердек. Аның нигезен кордык, сайтларны ясадык, ничек эшләр икән алмадык. Һәм sonra bu проект Казанда федераль университетында яши башлады. Бүгенгә бу әйбер бик зур дәрәҗәгә җитте. Чыннан да бу секундда бу проект үзенә күрә дәрәҗәгә иреште, ләкин бу дәрәҗәне дәртегә статус дип безнең проектның бу секундда уңышка ирешү һәм начарда эшләү дә бик радуга. Уларның масштабы ул үзенең эшенә җәлеп иткән, үзенең идеясын җәлеп иткән кешеләр саны, оешмалар саны, дигәндә без бик күп төрле оешмалар белән эшлибез. Аларны шушы татар телендәге фән, татар телендәге белем, мәгариф, мәгърифәт, гыйлем идеясы белән берләштерәбез. Төрле характерларны, төрле юнәлештә эшли торган кешеләрне берләштерәбез. Безнең калса безнең эшебезнең шунда ук килгән проектның уңышының дәлиле шушыдыр. Без менә Казанга килгәчтә, Казанда менә безнең эшебез башлагачта, без беренче елны ук эшли башладык Abi Fine Leader оешмасы белән. Abi Fine Leader оешмасы татар теленең менә бу чит телләр белән сүзлекләрен тәрҗемәләгечләрне эшли торган оешма, шундый IT компания. Biz аларга мәсәлән алар итәбез татар телендә фәнни текстлар белән, аларның компьютерларына, шушы системаларына кирәк бик күп ташы текстларны күрергә, өйрәнергә һәм чагыштырырга бер санатлы тәрҗемә иткән текстларны. Безнең проектта бик күп текстлар тәрҗемә иткән текстлар. Компьютер мәсәлән шу оешманың системалары, алар без тәрҗемә иткән текстны һәм текстның оригиналын өйрәнә һәм өйрәнә шуның нигезендә тәрҗемә итәргә текстларны тәрҗемә итәргә өйрәнә. Без мәсәлән шулай бергә булышабыз. Икенчедән, безнең менә иҗтимагый оешма буларак менә безнең хезмәттәшләребез арасында бар төрле дәүләт оешмалары белән безнең командабызда бар тәрҗемәчеләр, филологлар, студентлар, biz алар белән берлектә бу оешмаларга булышабыз. Мәсәлән, Һәм тышкаллар министрлыгына без аларны тәкъдим итәбез тәрҗемәләр белән, мәсәлән, бар төрле күрсәтмә материаллар, ягъниләр, мәгълүмат ишарәләр без аларны тәрҗемә итәбез ташларга. Казанда, хәзер менә Казанда көндә бара бик актив рәвештә төрле иҗтимагый пространстволарны, паркларны, яр буйларын яңарталар. Мәсәлән, Кабан күленең яр буе, ул 9нчы аны ташчы тәрҗемә ителгән андагы интерфейс, стендлар, якталар, язмалар, алар барса гыйлем эше мәсәлән. Яки бар ташлар ничә паркларда тәрҗемә иткән безнең эшебез. Моннан тыш без менә эшлибез мәктәпләр белән, Казанда 16нчы гимназия белән, Ташкент белән эшлибез. Менә аерым мәктәпләрдә үткәрдек, Каюм исемле турнир бар. Табигый фәннәр буенча һәм филология фәннәре буенча татар телендә шундый сорау-җавап формасында конкурслар. Һәм шул рәвештә без үзебездә гыйлем аерымына теге төрле мәктәпләр белән киләсе елда эшләячәк. Без менә Казанда булачак, Казанда татар мәктәпләрендә татарча чараларны үткәрергә тырышабыз, телибез. Чөнки ишанда менә бу секундда татар теленең мәктәпләрдәге статусы шундый катлаулы вакытта татар мәктәпләренә шундый мораль, рухи ярдәм бик тә кирәк. Безнең зур партиялар килсәгән безнең конкрет оешмалар, Татар яшьләре форумы, Татар конгрессы, мәгариф министрлыгы белән без уртак проектларыбыз бар. Һәм инде иң зур безнең Казанда теләгебез, безнең базовый штабы урнашкан урын ул КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлары институты. Анда безнең шунда
базабыз, біздің шараларымыз шунда өзі, біздің офисымыз шунда. Біз шул институттағы бик көп студенттар белән һәм укытучылар белән бергә эшлибез. Һәм менә соңгы вакытта узган чараларыбызда, соңгы вакытта безнең зур уңышларыбыз, эшләребез ул Шагыйдә Мәрҗәннең 100 башланган конференция. Шулай Мәрҗәнгә башланган безнең журнал чыгардык. Будан барса шушы институттан белән эшләгән. Быел Җәйфест белән бергә үткәрелде Риленфест дигән зур фестиваль, ул республикалар фәнни һәм социаль проектлар фестивале иде. Аның исеме шагыйдәге ана Риленме исеме бирелгән, ошол сөйшендә иде. Ләкин аны оештыручылар әлбәттә башка биюшләр, һәм аны төп оештыручылар Татарстан форумы. Быелга безнең анда безнең оештыруыбыз ниңәлеше зур түгел. Әмма әйткәнчә безнең исемгә түгел, идеябыз да уртак. Татарча фәнни проектларны күрә булу, һәм татар телендә фәнни чараларны күрә булу кирәк безгә. Менә бу Риленфест, Җәйфест ул Казанда берләштерә татар яшьләрен, шулай милли җанлы булган яшьләрне, татар булып дөнья кызыклы караган яшьләрне, заманча яшьләрне, чыгышлаган яшьләрне. Риленфест берләштергән тиешенчә безнең татар мәктәпләре республика күләмендә. Ул менә шул эшне башлаган юнәлеш була, чөнки менә быел без анда катнашкан 20 артык проект, ул төрле районнардан килгән, төрле шәһәрләрдән килгән проектлар. Алар шунысында безнең татар мәктәпләрендә кызыклы гына проектлар булып күрсәтәләр. Һәм инде киләсе елларда без ул чарада күбрәк талантларга катнашып, безнең татар мәктәпләрендә креатив яшьләргә үзләрен ачырга, үзләрен күрсәтергә мөмкин булыр дип уйлыйм. Сезнең бу бөтен эшегездә түләүлеме? Без иҗтимагый проект һәм безнең хезмәткәрләребез барса волонтерлар, шуңа күрә безнең волонтерларыбызга кайда буларак хезмәт хакы түләнми. Ләкин без аерым очракларда түлибез башка махсус гонорарлар, яки шулай бүләкләү чаралары дигәндә. Ләкин ул безнең гаилә буларак куелмаган, безгә эшкә керүчеләр, безгә булышучылар, алар барсында шушы идея хакына хезмәт итүчеләр. Шулай без оешмаларга булышканда да без шулай булышабыз аларга иҗтимагый оешма буларак. Шулай бу безнең хезмәт башка. Ләкин без катнашабыз аерым программаларда, грант программаларында, төрле конкурсларда, шул рәвештә безне акчалар отып, индивидуаль ярдәм итеп, шул финансаль хисабына шуларыбыз башка эшләр. Шулай булган килгән акчалар бездән сарыф ителеп, безнең анда конкрет безгә кирәк булган техникалар, кирәк булган безгә түләргә безнең сайтларыбыз өчен, серверларыбыз өчен, башкалар өчен. Ул шулай китә. Әйнә хезмәткәрләребез безнең эшләр идея хакына эшләгән. Бу менә проблемаларны волонтерларның кимүе, яки аларның энтузиазмы проблемасын хәл итүче. Безнең шагыйдәгә безгә берәктән фәнвакс вакытта төрле рәвештә безгә катнашабыз, икенче яктан безгә проектка булышырга теләгән кешеләр бар, алар безгә ярдәм итәләр финанслыктан, ягъни алар ай саен чәлле сума җибәрәләр безнең хисапларга. Моннан тыш без бүгенге көндә уйлыйбыз менә гомумән волонтерлар белән эш стратегиясын үзгәртү турында. Элек мәсәлән, алар безгә күпләр килеп, без менә һәр волонтер белән аерым эшләмидек, алар белән без ара бушай тәрҗемә итәргә текстларны, алар тәрҗемә итәләр, шунда бит әйтә. Без хәзер уйлыйбыз башкачарак эшләргә һәм элек бездә мәсәлән бер елда 20-30 волонтер булса, безгә хәзер уйлап, безгә волонтер кирәк бит асылда, чөнки безнең инде, biz эшне системалар рәвештә башкача алып барабыз. Безгә хәзер волонтерлар җитә. Һәм бүгенге көндә бездә булган волонтерлар саны, якынса, безнең хәзер кимеде шунда. Ләкин бездә калды менә шунда безгә кирәк булганнар, сыйфатлаша торганнар һәм безнең белән бергә алып торган, безнең идеяга туры булган кешеләр. Без менә барыбыз студентлар һәм бездә булган студентлар, бездә лабай студентлар, без барыбыз да актив студентлар. Безнең мәсәлән, билимдә эшли Сәргәл Шәйхуллов дигән кыз, ул укый биофакта, эшли лабораториядә. Биофакта уку үзе бер зур стресс, бик күп кирәк эшләр лабораториядә, чөнки алар шагыйрә һәм әлбәттә белешмәсенә йөри һәм эшләргә иҗат эшләренә беренче билимдә эшли һәм ул билимдә алар алып бара торган бер юнәлешне һәм үстәвенә ул хәрәкәт тәҗрибәсенә бер булып тора. Да, менә иш зурган эше бар. Димәк, мин шагыйрә безнең билим командасында бик тәрәфле һәм нормал команда белән, чөнки безнең команда шундый зур эшләрне ничектер вакытны бүлеп сыйдырып эшли ала. Шагыйрә безнең эшебезне хәзерге вакытта
яхшы бару, шушы стратегиянең әлегә эшләвен күрсәтә. Киләчәккә сезнең планнарыгыз нинди? Киләчәккә безнең планнарыбыз шундый зур, аларның ни рәвештә без планнарны башкарабыз дигән сорауга интеллектуаль. Киләсе ел безнең өчен инде шундый куркынычлы, чөнки киләсе ел эчендә безнең проектның иң мөһим кешеләре укучылар һәм алар мин борчылып торам. Мин үзем өчен борчылам, башкалар өчен борчылам. Алар шушы характерда эшен дәвам итә алырлармы безнең белән бергә? Шуңа күрә әле бу сорау. Әмма мин беләм, безнең проектыбызның төгәл эшләре бар. Мәсәлән, безнең әлбәттә тәрҗемә эшләре проектлары шактый, Harry Potter тәрҗемә эшләре бар. Ул эш безнең дәвам итәчәк 2021 елга исәпләнгән безнең. Без аны 2021 елга кадәр Harry Potter турында романнар сериясын тәрҗемә итәчәкбез. 7 китапны тулысынча. Әлегә менә 3 китап безнең тәрҗемә ителде. 4 китап өстәмә 8 китап белән бергә исәпләнгәндә. Моннан тыш безнең исәпләнгән, киләсе елда исәпләнгән чаралар бар. Безнең вәлдәйтер халыкка матбугат эшләр иткән, ләкин әлегә тиешенчә эшләп бетерелмәгән эшләр бар. Мәсәлән, termin.gilm.tar дигән сайт безнең чара тиеш иде, без аны хәзер әзерләбез. Тар телендә технология сүзлекләрен туплыйбыз бергә. Шулай ук без әзерләп киләбез. Безнең чыгып килә инде Каюм дигән персонаж яшәп килә. Аның стикерлары бар, аның хәзер башка төрле продуктлары чыгачак, басма продукциясы чыгачак. Без шулай булышын дәвам итәбез. Барыбер теге бәйгедә ничә кеше дә, 10 кеше дә, 1 кеше дә ул эш барачак безнең. Шуңа күрә планнарыбыз безнең зурдан диетәм. Инде менә киләсе ел безнең өчен сыналгы булачак. Без күрәбез алар өчен ашырмы, юкмы икән. Гәмәгә дәшәм бик рәхмәт. Çok teşekkür ederim.